Сәлем, сіз күп әйбер беләсезме? Ясалма интеллектлар турында. Мин чынлап та алар турында әле бик еракта 2 ел элекме кайчан әле алар андый популяр булмады. Алар турында сөйләштем һәм аларны карадым. Like this video and I make more. Today I say about neuroscience. I don't know how it's in English. Make beats. Һәм кайчан билгелеген артты. Мин инде бик тә шаккаттым. Чөнки мин бит аны карадым һәм ул шулай шартлады. Һәм мин уйладым, нишләп мин күбрәк ясамаганмын икән аларны. Ләкин соңгы көннәрдә мин уйлаган идем. Бармы икән татарча ясалма интеллект. Мин телефонда character AI дигәнне белән каланам. Hi bro, how are you feeling? Hello. To be honest, I'm not feeling great. Менә күрдегез инде ничек монда телефон шикелле дип. Ләкин бу уенчыкта тотып булмый инде татарчаны. Шуңа мин уйладым, бәлки татарча үземә ясарга. Бик авыр. Сез аңларга тиешсез андай берләр эшләргә. Шуңа мин былай гына сырап карадым. Башта Copilot дигәннән, бу Microsoft'ныкы ахрысы. Былай, Исәнмесез, гаепләрегез ничек, сезгә ничек ярдәм итә алам? Җыятыгыз һәм җырларыгыз ничек бара? Ул барысын хәтерләп кала, сезнең белән татарча сөйләшә ала, менә шундый кыз гаепләр бар. Шуңа күрә сезнең татар телендә сөйләшергә бер кеше булмаса, сез аңа сөйләшә аласыз. Менә монда микрофон эчендә бар. Сәлам, хәлләрең ничек? Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуh. How's your evening going, Fifof? Хәлләрең ничек? Шөкер, яхшы. Сезнең ничек? Сез ишеттегезме? Мин әле генә аңладым, ул шулай әйтә белә икәнен. Чынлап әйтәм, менә мин сезнең белән генә аңлашылыйм. Әлбәттә, аны аңлау җиңел түгел. Гомергә бергә булган кишенең китүе бик авыр. Сезгә ничек ярдәм итә алам? Юк, мин сез кешеләргә күрсәтәм, ничек син татарча сөйләшә белә икәнен. Ул бик сагындырадыр. Иң мөһиме истәлекләр. Бу ничектер үлгән кеше турында сөйләшә башлады. Ярар. So, what's new this evening? Сәлам, хәлләрең ничек? Йолдызларга карап хыяллану яки дуслар белән җыелып уеннар уйнау. Тәрәзәдән Мәскәүнең матар кешен күзәтүдә күңелле булыр иде. Кайда? Безгә кирәк, бер Индиан шәһәре Казанда гына эчпишмаклар эчеп утырабыз. Эчпишмаклар эчеп, шейләр ашап. Ярар. Әйдәгез хәзер карыйбыз, чат GPT нәрсә эшли ала. Исәнме, дускай? Исәнме, ничек хәлләр? Әйбәт. Үзең ничек? Тирсезман. Минем хәлләр әйбәт, рәхмәт. Син ничек хәлләр? Мин әйттем инде. Әйтә алабыз без аңа. Әйдәгез сине раткан кай шигыре? Хәзер карыйбыз, ул чын татармы икән, чын түгелме? Минем яркын тугай шагырым туган тел, аның сүзләре бик җанлы һәм күңелдә якын. Ярар. Әйдәгез хәзер аңа шалтыратып карыйбыз. To get started. So what's the game plan? Һәр монда кирергә кирәк икән әле. Я музыкаль пауза ясый хәзер. I'm glad to hear that. What's new with you? Син бренди миңа аңлашылып торган телдә сөйләшә аласыңмы? Мин сине аңламыйм. Çok güzel. Umarım sınavların çok başarılı geçer. Hangi derslerden sınava gireceksin? Нәрсә дисең? Tarih gerçekten ilginç bir ders. Özellikle hangi konular üzerinde yoğunlaştın? Ярар. Сәлам, хәлләрең ничек? وعليكم السلام أهلا كيف حالك؟ Татарча сөйләш минем белән. العفو إذا في أي سؤال أو موضوع حابب تستفسر عنه أنا جاهز جيب الغرب ماذا شو تريد أن يسويش؟ تعرف؟ Бу я фарсия гарәпчә. أكيد. Сәлам. Алейкум ассалам. Хәлләрең ничек? Әйдә. Синеке ничек? Минем хәлләрем әйбәт, синеке ничек? Бикше. Нәрсә белән шөгыльләнсез бүген? Былай, утырам. Тау булыгыз. Керешкәнгә кадәр. Чат GPT яратмады, ахыр сөйләшүсе белән күбрәк Copilot ошады миңа. Чат GPT-ның күп әйберләре бар, видеолар ясап була. Без барбыз шуның турында уйлыйбыз, ничек Илон Маск белән Трамп үбешәчәк. Әйдә, күрсәт миңа. Мин бу сурәтне ясай алмыйм. Ул мине таба аламы икән? Мин әле генә бит аңа кердем. Мин аңа үтәсе күрсәтмәгән. Чат GPT-га. Минем фотоны каяндыр тапкан булса, мин куркачакмын. Юк, бу мин түгел. Бу мин түгел. Шунысы әйбәт. Аннан всё. Ясый аласыңмы?
Ей. Менә шулай. Казан уен биткәч, салган кышкы кич, сәлә җылы чәй һәм тәмле пишмаклар. Кулымда җылы чинаяк, ә күзләремдә ак бас уенында. Бәлки бүген җиңәрбез. Уен биткәч мин Казанга чыгам. Ей. Түбән 3-дә инде. Бу бигрәк кызык икән, мин бер кайчан да уйламаган идем, яхшы кызык булыр иде. Әйтегез, икенче музыкаль пауза. Бәхетемне күпсенде дә урлады төнге уранда калды сары кыятны кабыла алмай, ул минем өчен туган. Әйтегез, карыйк әле, нәрсә безгә ChatGPT ясаган. Ярар. Ләкин мен бер нәрсә матур була дип уйладым мин. Булмаса да ярый инде. Негез, рәсем ясап карыйбыз берәнди. Яса миңа Тукай бак. Казанда руын. Әйдәгез, карыйк ничек йөри. Менә матур. Шундай бер кызык әйбер ясай аласыз. Татарчада сөйләшә алалар, белмәгән булсагыз. Менә сезгә мин әле күптән түгел моны ачтым. Алар татарчада сөйләшә алалар икәнен. Шуңа күрә. Сөйләшәсегез килсә берәр татар белән сез сөйләшә аласыз. Капиклот белән ул сезне аңлаячак һәм сезгә матур иттереп әйтә алачак. Мин аңладым, Капиклот ул бик әйбәт. Сезнең сөйләшәсегез килсә берәр нәрсә белән менә татарча сөйләшә аласыз. Капиклот белән ул сезгә берәнди көндәлектә була ала, ул сезнең ниндидер нәрсә сезгә киергә, теге шулай сөйләшергәме ул. Я сезгә ниндидер мейкаплар ясады. Я сезгә ниндидер эш таба ала. Шулай сөйләшә торган күбрәк. Әйбәт сөйләшә. Менә иң мөһиме, сез мин белән карадыгыз. Hey again, Fifif. What's up? Юк, сәлам хәлләрең. Исәмсез Шифов. Нинди яңалыклар бар? Менә сез аны күрәсез, ул әйбәт сөйләшә да, чынлап та әйтсәң. Рәсемнәр ясагыз килсә, видеолар ясагыз килсә, бернинди татар әйберләре белән я тагын татарча сөйләшеп була инде, текст форматында сөйләшеп була. ChatGPT белән дә ул сезгә рәсемнәр әйберләр ясаячак. Икеседән сайлап була, ләкин ChatGPT белән аудио сөйләшеп булмаячак инде. Капиклот ул аның өчен әйбәтрәк. Ошаса бу видео, лайк куйгыз, комментарийлар языгыз, дусларыгызга җибәрегез. Иң мөһиме, күбрәк кеше күрсен. Минем язмалыкта видеоның астында бер линк бар. Анда сез минем каналга булыша аласыз. Донат җибәрергә. Шул донатларны җибәрегез. Бик рәхмәт уйлаган. Сау булыгыз.